булачак әлбәттә. Бу көнне казанлыларны һәм башкалабыз кунакларын уникаль тамаша көтә. Кунагыбыз җырчы Дилә Нигъмәтуллина белән дә без шул хакта сөйләшербез. Дилә, сәлам. Исәнмесез, сезне күрергә бик шатмын. Без дә бик шат, кәефләр ничек, җәй ничек уза? Ой, җәй, Аллага шөкер, бик әйбәт уза. Эшләр белән, ял белән шулай катнаш. Эшлибез дә, ял итәбез дә. Ләкин ял итүем күбрәк ахырсы йөзеңә чыккан, бик шат, бик шундый рәхәт килеп кирдең студияга, әллә исә без ялгышабызмы Дилә? Кичә шулай ук мәҗлес булды, минем кайнатаның юбилее булды, менә төн әле сәгать 4-тә генә яткан. Әйтмәсәйдем, мен йокы туйды дип. Демәк, бу профессионализм. Күрдеңме, Дилә? Профессионал кеше 4-тә йокларга ятса да, бик каты эш белән мавыкса да, һәр вакытта менә шундый ял иткән кебек. Без шундый булырга тиеш. Дилә, менә без уникаль тамаша дидек, менә тамашачыны нинди шундый көтелмәгән концерт көтә? Миңа калса, инде менә җырчылар сагындылар менә шушы халык белән аралашуны. Һәрбер җырчы үзенең яңа җырларын, яңа костюмнарын күрсәтәчәк. Һәм инде шәхсән мин дә яңа костюм тектерәбез. Инде мин халыкка инде танылган җырны җырлаячакмын, Алла берсә инде менә соңгы вакытта яңа клип инде миңа калса тамашачы күреп өлгерде. Ул сорама дигән җыр. Бик актуаль фраза бу, бик күп очракларга туры килә торган. Сорама. Моны төрле яктан әйтеп була бит. Ничек дип барасын шулай. Шулай итеп әйтеп була. Әмма ләкин инде бу җырны минем беренчедән инде җырлыйсы килә, чөнки бу минем яңа җырларның берсе. Аннары бик шундый үзенчәлекле клип. Шулай ук һәм инде яңа сезонны менә шулай итеп башлап җибәрәсе. Яңа сезон башлауды атырга була әле бу, әйеме? Миңа калса, әйе, чөнки инде концертлар башланып китә әкрен-генә. Сентябрьдән яңа сезон алдыннан бер җылытып алу тамашачы. Чөнки сезон бит әле сентябрь, октябрьдән башлана, ә бу әле җәйнең соңгы көненә туры килә. Әйе, шундый җәй белән саубулашу. Мәсәлән. Дилә, менә бу сорама җырының клибында без сезне яңа имиджда күрдек. Менә ул сезнең үзегезнең күңел таләбе иде, менә шулай үзгәртеп алу имиджны. Яисә сезнең тамашачылар сезгә язып сорап торалармы? Бераз гына иде башка төрле чыгып кара әле дип әйтмиләр. Юк инде, тамашачылар алар төрле әйберләр язарга мөмкин. Аларның бөтен язган әйберләрен үти башласаң, Дилә. Әйе. Дилә монда күптән утырмас иде. Мин инде гомумән үзгәрергә яратам, һәр вакытта да экспериментлар эшләргә яратам үзем белән дә. Бу инде режиссер шундый тәкъдим итә иде, бәлкем үзгәрербез, бәлкем парик киеп карарсың дип. Һәм инде мин шундый рәхәт кенә иттереп, тиз генә иттереп аны кабул ризалаштым. Әйе, без bir gün içinde sizin şunday parik izlep taup, men kinetne blondinka bulup koydum. Менә сәхнәдә дә шундый образда күрәчәкбез сезне. Әйе, сәхнәдә дә шундый образда булачакмын. Һәм менә концертка әйләнеп кайтсак, тагын нинди яңалыклар булачак? Нине син кайсыларын белергә өлгердең дип сорыйга, чөнки әлбәттә инде һәрбер артист үзе өчен үзе җавап бирә, ләкин бәлки син белергә өлгергән серләре дә калгандыр. Мин дөресен әйткәндә, менә җәй көне без артистлар белән шул мәҗлесләрдә генә күрешәбез тиз-тиз генә. Күбрәк аралашасың барбер концертларда. Шуның өчен мин гомумән артистлар турында, ниндидер яңалыклар турында әйтә алмас идем, үзем турында гына җавап бирәм бүгенге көндә. Минем инде бүгенге көндә яңа альбомны эшләү өстендә мин... Менә артистын чыгылыймы? Син концерт турында сөйләсәң. Әйе, мин концерт. Болай итеп әйләндерде дә, мин яңа альбомны китереп тә чыгарды. Сөйлә, Дилә, сөйлә. Чөнки инде тамашачылар белән аралаш алдыннан үзенең яңалыкларын да әйтәсе килә бит инде. Яңа концертка әзерләнәбез инде һәм бу концертта да шулай ук үземнең яңа образымны күрсәтәчәкмен. Дилә, менә җәйнең хәзер инде без кыл уртасына җиттек. Синең өчен җәй кайда уза, шәһәрдәме, авылдамы? Кайсы якынрак сиңа? Без күбрәк булырга тырышабыз шәһәр читендә, чөнки фатирдан нык эссе, кондиционер астында ятасы килми. Һәм инде без күбрәк шәһәр читендә булырга тырышабыз. Мин инде
Минем тамашачыларым мине нык күзәтеп бара торган тамашачыларым белән мин җиләкче икәнне. Бөтен җиләкне җыеп бетердем Аяк инде. куеп бетерәсең сен. Ничә килограмм җиләк җыйдыгыз димәк. Ой күп. Аерым махсус минем хәтта суыткычым бар. Җиләктәр Аның эченә тулды инде әле. Эшкәртеп бетерәсең бар. Юк инде без катырабыз гына. Мин катырам гына. Алай булса андый җиләкче Мин бит шикәр кымы ашамыйм. Нутрициолог буларак. Мин бит бары тик файдалы ризыклар гына ашыйм. Шуның өчен без катырабыз, киптерәбез. Кок ясадым. Әле киләчәктә әле менә якын тирәдә җыясы бар кура җиләген, Алла бирсә инде өлгерсәк. Шулай ук булманы катырып куясыз инде кок эшләрбез инде шулай итеп. Сәфинә турында да сорайсы килә. Ничек аның хәлләре? Кайда йөри ул? Аның хәлләре яхшы, ял итә. Әле менә барып кайтты лагерьга. Әле менә кайтып кына килде инде. Бик шундый хисләр белән бик канәгать, бик ошады. Ял итә. Мин җәй көне ял итәчәкмен диде, менә шул максатны үтәйм. Аның белән бергә сез дә ял иттегез, көч туплап калыгыз һәм инде Алла бирсә шушы концертта гөрләтергә насип булсын. 30 август пирамида күрәбез бик күп татар артистларын шул исәптән безнең бүгенге кунагыбыз Дилә Нигъмәтуллинаның да. Бик зур рәхмәт.